Xayrli kech, hurmatli televizor qarovchilar. Efirda Sabah Dolqinlari televideniyasi ham maktablar turmushidan topshiruvi. Bugun biz sizni Yuqori Semit o'rta bilim berу maktabine sayohatga chaqiramiz. Kishi umrining eng motor yillari, unutilmas mezgillari maktab bilan bog'langan. Bugungi kunda bizning maktab nindi turmush bilan yashay, o'quvchilar ne bilan shug'ullana, topshiruvimizda sizga shul turda silarmiz. O'zimizning qo'ynar salimlarimizni o'quvchimiz Bulat Ahmadulin boshqaruvidagi suv bo'yinda ushaq yana jiri bilan yo'llaymiz. Қыңғыралды мәктәп еллары күңелдә кала торган иң шатлыклы һәм мәшәкатьсез мизгилләрнең берсе. Бу чынлап та бик дөрес. Мәктәп кешегә беренче бик мөһим булган белемне генә түгел, беренче тормыш дәресләрен дә бирә. Дуслык һәм беренче мәхәббәт хисләре белән дә таныштыра. Әйе, һәр көн ашкынып барыдай мәктәбебез, анда безгә белем һәм тәрбия бирергә әзер укытучыларыбыз булу белән бәхетлебез. Чөнки кеше гомеренең иң матур еллары, онытылмас мизгилләре мәктәп белән бәйле. Кеше кем генә булмасын, укытучымы, хисапчымы, төзүчеме, дәүләт җитәкчесеме, бөтенесе шушы тормыш юлын мәктәп бусагасыннан башлый. Җитәкчесе нинди, мәктәп шундый ди халык. Бу турыда мәктәбебез директоры Гарифуллин Рафис Нақыйбуллан да әйбәтрәк сөйләүче булмас. Мәктәпнең төп бурычы һәр укучының сәләтен ашу, аны югары технологиялы тормышка әзерләү, конкурентлыкка сәләтле шәхес итеп тәрбияләү. Һәм менә шушы бурычны үтәүдә коллектив тырышып хезмәт куя. Әлбәттә, заман белән бергә атлап бару укытучыдан даими белем истәүне, яңалыклар белән танышып торуны сорый. Коронавирус авыру таралу сәбәпле узган елның 4-нче чиргә без инде дистанцион форматта укуга күчтек. Һәм тиз арада укытучыларыбызга интернет аша укыту технологияларын өйрәнергә һәм балаларга аны белем бирүдә файдаланырга туры килде. Һәм бу эшне коллектив уңышлы башкарып чыкты дип саныйм мин. Бүгенге көндә дә интернет челтәре аша вебинарларда катнашып, открытая школа һәм башка сайтларны өйрәнеп, укытучылар үзләренең педагогик осталыкларын камилләштерәләр.
Укучыларыбыз яңа мәктәпне, яңа уку елына мәктәпне, укучыларны сагынып килде. Класс кабинетларда сыйныфташлар белән бергә уку, физкультура дәресләрендә, түгәрәкләрдә спорт белән шөгыльләнү, хәрәкәтле уеннар уйнау юксындырган булган күрәсең. Бүгенге интернет, социаль челтәрләшүрендә укучыларыбызны телефон гаджетлардан айырып, түгәрәкләргә тарту, аларга дөрес тәрбия бирүдә аеруча мөһим роль уйный. Заманча безнең спорт залыбыз, спорт мәйданчыкларыбыз бар. Ел сайын иганәчеләребез ярдәме белән шушы түгәрәкләрдә шөгыльләнү өчен уен кораллары, эш кораллары, материаллар һәм башка кирәк-яраклар алабыз. Төп иганәчеләребез безнең шушы җирлектә Симет хуҗалыгы, аннан соң Саба, Шәмәрдән, күп тармаклы җитештерү оешмаларын әйтергә була. Шулай ук шушы җирлектә эшләп килүче безнең сәүдә нокталары, фермер хуҗалыклары түгәрәкләр эшчәнлеге өчен һәрвакыт ярдәм итеп торалар һәм шушы мөмкинлектән файдаланып, шушы оешма җитәкчеләренә мин үземнең зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Уку елын 73 укучы белән башлап җибәрдек. Укытучыларыбыз бер-берсенә ярдәм итеп, яңалыкларга омтылып, тырышып эшлиләр. Дәресләрдән соң укучылар өчен төрле түгәрәкләрдән тыш безнең фән олимпиадаларына, аннан соң ОГ, ЕГЭга әзерләү өчен консультациялар оештырыла. 9-нчы сыйныфта 5 укучыбыз, 11-нче сыйныфта 8 укучыбыз тырышып дәүләт имтиханнарына әзерләнәләр. Киләчәк буынга белем һәм тәрбия бирүдә инде әтиәннәр бездә зур роль уйный. Алар белән без һәрвакыт хезмәттәшлектә. Нинди генә мәсьәлә килеп чыкса да, алар белән сөйләшеп, тиз арада мәсьәләне хәл итәргә тырышабыз. Гомумән мәктәп тулыканлы тормыш белән яши һәм бу турыда тулырак инде укучылар үзләре сөйләп китәрләр. Мәктәп диләр. Ул кеше тормышында һичшиксез үтәргә тиешле бер пункт, ләкин һәркемнең аңа карата үз фикере. Бу турыда укучылар нинди фикердә икән, аларны тыңлап үтик әле. Ләйсән, синең өчен мәктәп нәрсә ул? Мәктәп безне күп кырлы шәхес итеп тәрбияли, сәләтләребезне аша, белем һәм тәрбия бирә. Шулпан, синең өчен мәктәп нәрсә ул? Мәктәп ул безнең икенче йортыбыз. Безнең вакытыбызның күп өлеше шунда үтә. Без монда дусларыбыз белән аралашабыз, күп белем һәм тәрбия алабыз. Адилә, синең өчен мәктәп нәрсә ул? Минем уйлавымча, мәктәп еллары кеше тормышындагы иң матур чор. Без монда көндәлек яңалыклар белән танышабыз, үзебезне кызыксындырган сорауларга җаваплар алабыз. Гөлчәчәк Фидаиловна, сезнең өчен мәктәп нәрсә ул? Мәктәп ул минем өчен яшәү рәвеше. Әгәр дә яшьлегемә кайтып яңадан һөнәр сайлау мөмкинчеге бирелсә, мин һич тә икләнмичә яңадан укытучы һөнәрен сайларым. Мин шушы мәктәптә эшләвем, укучылар арасында булуым белән бик бәхетле. Мәктәп катлаулы хуҗалык, ләкин җир йөзендә мәхәббәт, тәртип, тәвфикка нигезләнеп эшләнгән һәр эш күренекле һәм күркәм булыр дип ышаныйк. Бинаның ныклыгы нигезнең нинди булуына бәйле булган кебек, белемнең ныклыгы да башлангыч сыйныфларда алган күнекмәләргә бәйле. Бу безнең башлангыч сыйныфлар. Башлангыч сыйныф укытучыларыбызның төп максаты баланы белемле, чын кеше итеп тәрбияләү. Һәр укучының уңай якларын ачыклап, аларны үстерү. Биредә баланың үз эшендәге кимчелекләрне бетерү өстендә эш алынып бара. Безнең тормыш бүген генә барлыкка килмәгән. Аның үткәне, борынгысы, тарихы бар. Газета битләрендә язып, телевидение экраннарында еш кына кеше күрмәгән җирләрнең гүзәллеге турында берсеннән-берсе кызыклы тапшырулар күрсәтеп торалар. Безнең Татарстан җирлегендә андый урыннар байтак. Без аларны күреп, тиешенчә бәяләп кенә битермибез. Тарих битләренә күз салсак, халкыбыз тарихи чыганакларының милли йолаларыбызны саклап, буыннан буынга тапшырып килгәнлеген күрәбез. Әлбәттә, аларны киләчәк буынга тапшыруда музейлар зур роль алып торалар. Музейларның кеше тормышында тоткан урыннары зур дип уйлыйм. Чөнки нәкъ менә музейга килеп кергәч, үзеңне үткәнгә кайткан кебек хис итәсең. Нинди генә музей булмасын, анда кешеләр үзләре өчен яңа таныш булмаган әйберләр белән очрашалар. Музей тәрбия учагы. Халыкның яшь буынның рухи байлыгын саклауда музейларның әһәмияте бик зур. Алар матди һәм рухи мирасыбыз булу белән беррәттән укыту, тәрбия эшенә дә зур ярдәм итә. Мәдәниятебезне өйрәнү бүгенге көндә аеруча зур әһәмияткә ия. Чөнки заманча шартларда гореф-гадәтләребез юкка чыгып бара. Ә борынгыдан килгән традицияләребезне саклап калу, өйрәнү
Фәнни яктан гына түгел, гамәли яктан халкыбызны эстетик тәрбияләү җәһәтеннән дә мөһим санала. Һәр мәктәптә диярлек туган төбәкне өйрәнү музейлары бар. Алар укучыларда ватанпәрвәрлек хисләре, туган як тарихына, тормыш, көнкүрешенә кызыксыну, халыкның үткәненә, гореф-гадәтләренә хөрмәт уятуда этәргеч булып тора. Һәр кеше, һәр укучы үзенең үткәнен, тарихын, үзенең төбәгенең ничек яшәгәнен белергә тиеш. Бу аның аң дәрәҗәсен үстерә. Безнең менә бу төбәктәге музейларның оешуы да үзебезнең халыкның ничек яшәгәнен, үткәнен чагылдыру өчен, аларны балалар күреп, күзаллау өчен оештырылган музей менә бу безнең. Бу музейда инде менә бигрәк тә менә авыл кайчан барлыкка килгән, нәрсә белән халык шөгыльләнгән, терлекчелек белән, игенчелек белән, менә һәрберсе аларның шушы предметлар белән дә, шушында күрсәтелгән, җыелган альбомнар белән дә балаларга фикер туплау өчен, күрү өчен бөтенесе дә тупланды шушында. Безнең бу музейда бигрәк тә инде һәр кешедән элекеге предметларны җыярга тырыштык, элеке үткәнне күрсәтә торган, элекеге электрсыз вакытта, газсыз вакытта кеше ничек яшәгән, ул вакытта да бит инде кеше нәрсә белән булса да шөгыльләнгән. Мәсәлән, авылыбызның безнең бик күп һөнәрчеләре, ул һөнәрчеләрнең итек басучылар, игенчеләр, балта осталары, умартачылык белән шөгыльләнгән халык, шәл бәйләгән, яңадан да шөгыльләнгән әйберләре бик күп. Менә шуларның һәрберсен балаларның күңелендә калдырырлык итеп, нәсел-нәсебен алар барласыннар өчен бу музей бик тә кирәкле, хәзерге буынга бигрәк тә. Ул, мәсәлән, тарихларны инде балалар мәктәпләрдә укып кына үзенең төбәген, үзенең нәсел-нәсебенең нәрсә белән шөгыльләнгәнен музейларсыз күз алдына китереп бетерә алмый. Ул аларны бигрәк тә тотып, карап, күреп, күзалларга гаш бигрәк әйбәт балаларга. Менә бу музейларны инде бик тә кирәкле дип саныйм мин. Туган ил, туган җир, туган як, туган авыл. Татар культурасының иң бәхәсле өлкәсе булып, язу тарихы, хәреф алмаштыру, иске имнәне төзү тарихы тора. Бу тема белән кызыксынып, мин күп кенә фәнни-гамәли конференцияларда катнаштым һәм призлы урыннар яуладым. Кайбер истәлекләр буенча авылыбыз тарихында эз калдырган мәгърифәтче, авылыбызның горурлыгы, тарихи мирасы булган Мортаза Гали бине Кытлыгыш Әсимети татар әлифбасын иске имлә, иман шартын төзүчеләрнең берсе. Аның чыгышы тәтеш ягыннан була, ләкин 1552 елда әтисе Симет якларына күченеп килә һәм шушында төпләнеп кала. Аның истәлегенә Симет җирлегендә истәлек билгесе куелган. Мортаза хәзрәт белән Симет халкы тиешенчә горурлана ала, чөнки ул татар мәгърифәтен һәм мәдәниятен күтәрүдә татар халкы тарихында якты эз калдыручы шәхес. Татар халкының йөзләрчә еллар буе мәктәп мәдрәсәләре булып, алар гасырлар буена татар халкын агартып килгән. Билгеле булганча җәмгыятьтәге үзгәрешләр халкыбыз тормышында азмы күпме тискәри йогынты ясаган. Китапларыбыз, мәдрәсәләр, зиратлар, изге урыннар юк ителгән. Шулай итеп мирасыбызның күп өлеше югалган. Ләкин хәзерге вакытта кайбер фактлар, вакыйгалар өйрәнелә, ачыклана. Мин татар әдәбиятының күренекле, талантлы язучысы Мөхәммәд Мәгъдиев иҗатына гашыйкмын. Аның әсәрләрендә минем туган авылым, Түбән Симет авылы еш искә алына. Бу миндә зур кызыксыну уятты. Һәм мин туган авылымда бөек шәхес Мөхәммәд Мәгъдиев дигән тема буенча үземнең эзләнү эшемне башлап җибәрдем. Һәм фәнни-гамәли конференцияларда катнашып, призлы урыннарга лаек булдым. Мөхәммәд Мәгъдиевнең әнисе Биби Рабига Мөхәммәд Сафа кызы Түбән Симет авылыннан, данлыклы Яхиннар тукымыннан. Авылымда Биби Рабига абыстай нәселенең дәвамчысы Шәймәхәмәт абый Җиһангиров яши. Бүгенге көндә Шәймәхәмәт абыйда төп нигезнең олы истәлеге Биби Рабига абыстайның Коръән китабы. Бу китапны ул Түбән Симет авылы белән бер елгы дип саный. Минем туган авылым халкы үзенең авылында яшәгән данлыклы кешеләрен бер кайчан да онытмый. Рабига апаның нигезе урынына Түбән Симеттә 2016 елда истәлек билгесе куелды. Без югары Симет урта мәктәбе укучылары Гөберчәктә Мөхәммәд Мәгъдиев музеенда булдык. Музейда Рабига апа белән бәйле истәлекләр, Рабига апаның шәхси әйберләре белән таныштык. Мөхәммәд Мәгъдиев әнисе турында истәлекләрне күп әсәрләрендә чагылдыра. Тырнала төшкән җирдә әсәрендә минем туган авылым Түбән Симетне еш искә ала. Түбән Симетнең Мөхәммәд Мәгъдиевкә тормыш биргән Рабига абыстай белән горурланырга тулы хакы бар. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дип тикмәгә генә әйтмиләрдер.
Мәдинә, син ничек уйлыйсың? Безнең мәктәп башка мәктәпләр кебек микән? Бәлки шулайдыр да, әмма монда күңелгә үтеп керә торган ниндидер рәхәтлек һәм җылылык бар. Бу хисләр сине мәктәп бусагасын атлап кергә урап алалар кебек. Әйе, безнең сыйныф бүлмәләре якты һәм җылы. Тырышып уку, ныклы белем һәм тәрбия алу өчен барлык уңайлыклар тутырылган. Заманча җиһазландырылган уку кабинетлары, якты зур спорт залы, остаханәләр, ашханә, китапханә бар. Бүгенге көндә уку-укыту процессы укытучылар алдына педагогик технологияләрнең принципларына таянып эшләү, уку-укыту эшендә әлегә кадәр булган технологияләрнең барысына да теге яки бу дәрәҗәдә куллану максатларын куя. Мәктәбебездә кабинетлар, интерактив такталар, мультимедиа проектлары белән җиһазланган. Дәресләрдә мөгаллимнәребез әлеге технологияләрне торган саен киңрәк һәм нәтиҗәлерәк кулланалар. Бүгенге көн һәр кешедән тирән белем, һөнәри осталык таләп итә. Без бу тормышка яраклашырга, мөмкинлекләребезне ача белергә, үз-үзебезгә ышанырга тиеш. Ә безгә бу мөмкинлекләр әлегә мәктәптә бирелә. Өстәмә белем һәм төрле өлкәдә тәрбия бирү максатыннан мәктәптә тиешле эш режимында төрледән-төрле түгәрәкләр эшләп килә. Хореография түгәрәгенә бик яратып йөрибез. Мәктәп һәм мәдәният йортында үткән чаралар безнең биюләр белән үрелеп барыла. Сәламәтлек җәүһәр, ләкин тиз югала дигән татар халкы. Чыннан да, җәүһәр ул кыйммәтле таш. Әгәр аны сакламасаң, ул югалырга мөмкин. Сәламәтлек тә шулай. Әгәр сау сәламәт вакытта сәламәтлекнең кадерен белмәсәң, ул бик тиз югала. Югалткан саулыкны кайгырту бик кыен. Шуңа күрә сау сәламәт булганда аның кадерен белергә кирәк. Мәктәбебездә спорт юнәлеше буенча волейбол һәм баскетбол түгәрәкләре эшләп килә. Әлеге түгәрәкләр укучыларның үсешенә җитезлек, ныклык кебек сыйфатларны үстерүгә ярдәм итә, сәламәт яшәү рәвеше тәрбияли. Укучыларыбыз Сума дилләренең тарихын, төзелешен, төрләрен Имамиев Илмир Илфатов җитәкләгән Суда моделирование түгәрәгенә йөреп өйрәнәләр. Әлеге түгәрәктә шөгыльләнүче укучыларыбыз күп кенә район, республика ярышларының җиңүчеләре һәм призерлары. Укучыларыбызның иң яратып йөри торган түгәрәкләренең тагын берсе оста куллар түгәрәге. Дәресләр тәмамлангач, балалар өйләренә кайтырга ашыкмыйлар, чөнки аларны биредә тагын да мавыктыргыч дөнья көтеп тора. Катлаулы тыелган дәресләрдән соң, ниһаять, үзең яраткан эш белән шөгыльләнергә мөмкин бит. Ә күңелең теләгән эш белән шөгыльләнү инде ул беркайчан да ялыктырмый. Монда илһам килеп кенә тора. Яңа идеяләрне тормышка ашырып кына өлгер.
Укытучылар укучыны мавыктырырлык эшләрне табып кына торалар. Түгәрәктәге шөгыльләр бер кайчанда бер-берсен кабатламый. Укучыларыбызда җыр сәнгатенә карата мәхәббәт тәрбияләү, кызыксыну уяту вокал түгәрәгеннән башлана. Укучыларыбыз әлеге түгәрәккә яратып йөриләр. Мәдәният йортында үткәрелгән чараларда, район күләмендә үткәрелгән конкурс, бәйгеләрдә актив катнашалар. Алтын түбәтәй киеп, уята мине килеп, тор бала әй тор диеп. Уята мине килеп, тор бала әй тор диеп. Әтәштә йокы бирми, һич тыныш кына уята мине ертүк, кикри-кудри, кикри-күк, уята мине ертүк. Сандуғашта уята, гел үртәп аптырата, шут-шут-шут дигем анда, төшкәчә йоклап ята. Шут-шут-шут дигем анда, төшкәчә йоклап ята. Уяталар һәр яклап, әбисе кочаклап, сине яраталар ди, шуңа уяталар ди. Сине яраталар ди, шуңа уяталар ди. Балачак һәм яшьлек кешенең шәхес булып җитешү чоры. Әгәр бу җитешү төрле, кызыклы, файдалы гамәлләр майтарудан гына торса, бала тәртипле һәм акыллы булып үсәчәк. Балалар оешмасы иҗтимагый тормыш мәктәбе ул. Биредә алар башкаларны тыңларга, үз фикерен курыкмыйча әйтә белергә өйрәнә. Эшнең җиңеле юк ди халык, әмма иң авыр эшне дә эмоциональ итеп, рухи күтәренкелек белән җиңәргә була. Балалар оешмасы әнә шул рухи күтәренкелекне бирүче ул. Оешмада йөрүче бала өлкәннәр тормышына зур әзерлек белән керә. Биредә ул ирекле аралашырга, үз мөмкинлекләрен билгеләп күңелгә якын килгән эшне сайларга, үз фикерләрен булдырырга өйрәнә. Бу оешма 1990 елның 15 сентябрендә төзелде. Казанда үткән судта балалар оешмасының уставы кабул ителде һәм әлеге документ нигезендә пионер оешмасы Татарстан Варислар берлеге дип атала башлады. Мәктәбебездә югары сыйныф укучылары балалар думасында 22 укучы. Шулпан исемендәге Татарстан Варислар берлегендә 23 укучы, Истабарлар төркемендә 24 укучы тәрбияләнә. Оешмаларда эш планы нигезендә алып барыла. Мәктәпнең тәрбия темасы яшь буында әхлакый кыйммәтләр һәм сәламәт яшәү рәвеше тәрбияләү. Темадан чыгып, уку елы башында еллык эш планы төзелә. Мәктәбебездә традицион һәм яңа төр бәйрәмнәр еш үткәрелә. Белем бәйрәме, өлкәннәр көне, укытучылар көне, сөмбелә, яңа ел бәйрәмнәре, гаилә бәйрәмнәре һәм башкалар. Безне киләчәктә дә бик күп конкурслар, мактыргыч чаралар көтә. Тормыш, нинди зур мәгънәле сүз. Безгә әле бу сүз ят кебек, чөнки без әлегә кичкенә. Шулай булса да, бу дөньяда яшибез бит. Туганбыз, тәпи йөреп киткәнбез, беренче сүзләребезне әйткәнбез, балалар бакчасыннан мәктәп бусагасына атлап кергәнбез. Тормыш. Минемчә ул туу гына түгел, анда үз юлын табып, матур итеп яшәү, шатлык борчулар кичереп, югарыга омтылу, хыялларны тормышка ашыруда. Аларны тормышка ашыру өчен безгә тырышып укырга кирәк. Бала чакта алган белем һәм тәрбия безне гомер буена озатып бара.
Hörmətli televizor qarawçılar, sizin üçün әзерләнгән тапшыруыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Кыска гына вакыт эчендә без сезне мәктәбебез тормышы белән таныштырырга тырыштык. Киләсе очрашырга хәтлек дип сезнең белән сау булашабыз.